Birinchi balаны тудырган һәм күп балалы гаиләләргә ярдәм итү йөзеннән федераль проект уңышлы тормышка ашырыла. Яшь гаиләләргә түләүләр туучылар санын арттыру максатыннан республика бюджетыннан бирелә. Ярдәмнән файдаланган бәхетле яшь гаиләләр белән безнең хәбәрчеләребез дә аралашты. Добрый день. Әле кайчан гына бу гаилә бала белән бер бүлмәле фатирда яшәгән. Ипотекага сатып алынган йортка күченгәннәр. Ремонтны да үзләре ясаган. Беренче баланы тудырган гаиләләргә бирелә торган дәүләт пособиесеннән файдаланганнар. Авыл җирлегеннән 50 мең бирделәр. Без аны инде яңа йортка күчкәч, ипотека алгач, беренче сумманы кертер өчен шуңа тоттык. Бик яхшы, зур терәк булды инде ул безгә. Беренче баланы тудырган гаиләләрдән тыш, мондый түләүне күп балалы гаиләләр дә ала. Акчаны гаиләнең теләсә нинди ихтыяҗларына яки яңа торак сатып алуга тотарга мөмкин. Безнең республикабызда балалы гаиләләргә, бигрәк тә күп балалы гаиләләргә төрле ярдәм күрсәтелә. Беренчедән безнең төрле федераль бюджетыннан ярдәмнәр һәм республика бюджетыннан. Бөтен бюджетта 12 миллиард 600 миллион сум акча быел каралган. Ул узган ел белән чагыштырганда 20% артты. Һәм без бүген күрәбез, әйтик 2015 елда безнең республикабызда күп балалы гаиләләрнең саны 30 меңгә җиткән. Бүгенге 40,526 гаилә безнең бүген күп балалы гаилә дип атала. Киләсе елда 3 яшькә кадәрге балалы гаиләләр өчен айлык пособие 720 сумга арта. Барысы 10 мең ярым сум чамасы була. Мондый карар илдә яшәү минимумы артуга бәйле рәвештә кабул ителде. Biz күрәбез төрле ярдәм. Беренчедән ул әйтик беренче бала туа икән, Путинский дигән ярдәм күрсәтелә, ул ташламалар ай сайын бүгенге көндә 9713 мең. 22 елда ул 10 меңнән артачак. Аннарсын 3 яшьтән 7 яшькә алып шулай әз керемле гаиләләргә ярдәм күрсәтелә. Ай сайын аларның керемнәрен карап, ләкин 50%, 75%, 30% яшәү минимумыннан. Һәм инде бу түләүне караганда һәр гаиләнең керемен генә түгел, милекне дә карыйлар. Ничә квартирлары бар, машиналары. Чөнки бездә бүген хөкүмәттә социаль ярдәм күрсәтү ул адреслы булырга тиеш һәм шуннан да әз керемле гаиләләргә ярдәм булып торырга тиеш. Түләүне рәсмиләштерү өчен элеккеге кебек документлар җыяра кирәкми. Барысы да бик гади. Дәүләт хезмәтләре порталында гариза бирергә, паспорт мәгълүматларын тутырырга гына кирәк. Калган барлык мәгълүматлар базада бар инде. Фарис Мөхәммәтов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.